Şiirlegenin işte. Kadirine çıksın. Заман зәхмәте белән әлегә очрашмаганнар, вакцина ясатырга ашыга. Менә бу сырхауханәдә генә дә чиратта 200 кеше. Аларны язырга мөмкинлек булгач, без аларны язабыз да чакырабыз. Бүген Россиядә вируска каршы 2 вакцина бар. Өченчесен теркәр өчен документлар әзерләнә. Коронавирусқа каршы вакцинаның өченчесен республикада сынап караячаклар. Шумаков исемендәге үзәктә эшләнгән бу вакцина февраль аенда әзер булырга тиеш. Әлегә коронавируска каршы Спутник V вакцинасын Татарстанда 9000-га якын кеше кадаткан. Февраль ахырына тагын 190 000 доза кайтырга тиеш. Кроме медицинских наших учреждений будем привлекать площадки наших промпредприятий. Такая работа на Казаноргсинтезе, на КамАЗе уже начата. Ширне кайчан җиңәбез дигәнгә Роспотребнадзор быелның беренче ярты еллыгында дип фаразлый. Күмәк иммунитет формалашкач. Как только иммунитет будет сформирован. Халыкның 60%-ында ширгә каршы иммунитет барлыкка килсә, без илдәге эпидемиологик вазгыятьне тулысынча контрольгә алдык дип әйтә алачакбыз. Димәк, Татарстанга бу күрсәткечкә җитәргә күп калмады. По итогам третьего этапа Декабрьдә Татарстанлыларның 51%-ында коронавируска каршы антитәнчекләр табылган. Башка төбәкләрдән аермалы буларак, мәктәпләрдә укулары үзелми. Хезмәт урыннарында күпләп авыру очракларда Татарстанда берничә генә була. внутри Российской Федерации. Нәтиҗәле эшчәнлеге буенча Татарстан Россия күләмендә иң алдынгы урыннарда. Илдә тәүлеклек артым күрсәткечләре төрлечә. 100 000 кешегә 2-дән алып 60-ка кадәр. Татарстанда бу күрсәткечнең бер кайчанда 3-тән күтәрелгәне булмады. Сәламәтлек саклау тармагында коронавирус аеруча тирән из калдырды. Вазгыятьне яу кырындагы кебек дип бәяләделәр. Ширгә каршы туру өчен бөтен медицина системасының эше тамырдан үзгәртелде. Күпме? Нәрсә? Ничек? Пандемияның беренче елына йомгакларны Дүшәмбе сәламәтлек саклау министрлыгы утырышында чыгарачаклар. Ковидны йөгәнләсәк тә эш җитәрлек әле борчыган мәсьәләләрнең берсе эчә трансуның сыйфаты. Республикада һәр 5-нче җирасты чыганагы санитар таләпләргә туры килми. Отмечаем неудовлетворительное состояние очистных сооружений коммунальных предприятий республики, загрязняющие наши водоемы. Җылылык һәм су трубаларының 30% тузган. Бу хакта төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы утырышында билгеле булды. Узган гасырның 70-80 елларында салынган тимер су трубаларының тузу сәбәпле халык күп вакыт сусыз кала. Тармактагы оешмаларның 3тән 1 зыянга эшли. Агымдагы җылылык сезонында халыктан ризасызлык күп. Президент мәсьәләне аерым тикшерергә куша. В этом году что-то мы имеем много проблем, особенно по Казани. Сюрайч надо будет проанализировать эту ситуацию. Значит, то тепло, то вода, то труба. Авария дип түләү кимеми. Декабрь өчен суммаларның зур килүе халыкны гомумән аптырашта калдырды. Граждане, получив Халык шул ук тариф буенча күрсәтелгән хезмәткә квитанциядәге соннарның артуын күреп, 1 гыйнвардан тарифлар арткан дип уйлады. Комитет аңлату эше алып барырга тиеш. Кулланучыларның барысы да бу өлкәдә белгеч түгел бит. Күрсәтелгән хезмәт сыйфатлы булырга, аның өчен түләү хакы чиктән артмаска тиеш. Тарифлар буенча комитет коллегиясендә шундый бурыч куелды. Җәмәгать транспортында йөрү хакы буенча да сүз булды. Әлегә аны ПТПлар сораган дәрәҗәгә күтәрү өчен нигез юк диләр. Әминә йөртүчеләрнең абруен һәм хезмәт хакларын күтәрергә кирәк. Транспортчылар утырышында бу хакта Рөстәм Миңнеханов белдерде. Казан үзәгендә автобуслар януда килешә торган эш түгел. Отсутствие системной работы привело к напряженной ситуации в Нижнекамске, Челнах, Альметьевске. Общественный транспорт он должен быть качественный, удобный. Автобусларның 59%, электротранспортның 62% таушалган. Пандемия социаль-икътисади тармакка да зыян салды. Берәүләрне законсыз төстә эштән куалар, икенчеләргә хезмәт хакын түләмиләр. Бу мәсьәләләрне инде прокурорларга өйрәнергә туры килә. Икътисади авырлыклар җәмгыятьтә җинаятьләр санын арттыра. Ел дәвамында 50 меңнән артык очрак. Бу Идел буенда иң зур күрсәткеч. Рост преступности требует от прокуратуры принятия дополнительных мер по координации деятельности правоохранительных органов, прежде всего по борьбе с преступлениями, совершаемыми несовершеннолетними и в отношении них. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.